Һәммәгезгә дә хәерле иртәләр, дуслар. Яңа еллар белән котлап тапшыруны башлыйбыз. Елның беренче көне безгә һәр ел икеләтә шатлык алып килә. Чөнки кадерле әниебез, сөекле әбекәебезнең бу көндә туган көн бәйрәме. Дип башлана Самара шәһәрендә гомер кичерүче Рахматуллина Сафия Зиннатулла кызына багышланган котлау сәламе. Бүген ул үзенең гаять олы булган 80 яшьлек юбилеен каршылый. Дип язганнар безнең тапшыруга кызлары Гөлсем, Гөлнур, кияве Илдар, балалары Алсу, улы Халил, килене Фәрисе, оныклары Мәлик, Хамид һәм Мәликә. 1943 елның 1 гыйнварында Самара өлкәсе Кызылсу авылында күп балалы гаиләдә 4нчесе булып безнең фәрештәбез якты дөньяга аваз сала. Билгеле булганча, дәһшәтле сугыш елларына туры килгән балачак аларга артык назланып үсәргә мөмкинлек бирми. Шуңадыр, кичкенәдән үк кадерлебез акыллы, тыйнак, хезмәт сөючән булып үсеп, әти-әнисенең беренче ярдәмчесе булырга ашыга. Гомер барышында язмыш дигәннәре аңа әшесен дә, тешесен дә күп татыта. Улгаеп җиткәч, үз мәхәббәте, әтиебез Әхмәтне очратып, үз кыяларын кыралар. Татылыкта һәм мәхәббәттә без 3 балаларын алар яратып үстерделәр. Бүген без алар алдында түбән генә башыбызны иеп, шын кешеләр итеп, хезмәт сөеп яшәргә өйрәткәннәре өчен, бу тормышта дөрес яшәргә юл күрсәткәннәре өчен рәхмәтләр белдерәбез. Алланың олы рәхмәте белән әниебезгә 2 тапкыр хаҗ кылу бәхете дә өлешенә тиде. Раббым, кабуллардан гына булсын иде әлеге изге гамәле. Яраткан әниебез, сөекле дәваниебез. Рөхсәт ит сине бүгенге юбилейлы туган көнең белән котларга. 80 яшь, ул инде картлыкның түренә аяк атлау дигән сүз. Узган гомерең матур җыр сыман, күпләре сокланырлык. Туган кардәшләрең, дус ишләрең, күршеләрең сине яратып, хөрмәт итеп яшиләр. Бу дөньяда яшәүнең мәгънәсе дә шул гына бит. Раббым, сиңа алда бик күп юбилейлар, саулыкта, исәнлектә каршыларга насыйп итсен. Ягымлы карашың мәңге безгә яшәргә көч, дәрт бирсен. Синең дугаларың ярдәмендә, хәйр-фатихаларыңны алып, без дә үзебезне бәхетле итеп хис итик. Картлыгың ак ыектай, ак мамык шәлдәй, ап-пак шәшкәдәй бик тыныч, тулы иман, аек акыл белән узсын. Мең рәхмәт булганың өчен, безгә ярату, сөю назы бүләк иткәнең өчен. Әни сүзе иң изге сүз, иң кадерле, иң гүзәл, иң газиз кеше дөньяда, ягымлы, назлы күзләр. Куркынычлар да янамый әни янда булганда, бары әни сузар кулын син ялгыш абынганда. Иң тәмлесен, иң татлысын ул бирер бүлеп сиңа, баласы тук булса гына куанып торыр шуңа. Фәрештәдәй саклап йөрер гомер биргән ул әни. Үсеп буйга җиткәч бала ул аңа һаман нәни. Хезмәтләрең өчен һәр вакытта алдынгы урынны яуладың. Гаилә бәхете өчен армый-талмый эшләдең син, артта калмадың. Безнең балачаклар матур үтте. Пар канатлар безне саклады. Ата-ана назлы безне баккан җил-давыллардан да яклады. Без бурычлы сиңа гомер буе. Кулдан килгәннәрен эшләрбез. Син булганда әле без балалар, синнән алып яшик көчләрбез. Туган көнең котлы булсын әнкәй, бүләк итеп бирәм җылымны. Кояш гомере телибез без сиңа, кабул итеп ал син җырымны. Хөрмәтле Сафия Зиннатулловна, барлык изге теләкләргә дә ихлас күңелдән кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Шатлыклы көнеңне әнкәм ничек бирим кайтарып, күңелең рәнҗетми, нинди сүзләр әйтим, туя алмыйм сиңа сокланып. Кочагыма алып, чын-чынлап яратып, әнием кадерлем диәмен. Гомер биргән өчен, үстергәнең өчен, синең алда башым иәмен. Кояштай
Сүзләрең, иң серле күзләрең, киткән чакта кала озатып. Төрле чаклар була, кайчак күңел тула, төшемә керәсең юатып. Кочагыма алып, чын-чынлап яратып, әнием кадерлем диәмен. Гомер биргән өчен, үстергәнең өчен, синең алда башым иәмен. Аяк очларына басып кер яныма, иртәләрен әнием киләсен. Гомерем сүккәндә, ялгышып киткәндә, акыллы киңәшең бирәсен. Әнием мең рәхмәт, син булгач бик рәхәт, озын булсын иде гомерең. Газаплар белмәсен, кайгылар күрмәсен, саф чишмәдәй изге күңелең. Әнием мең рәхмәт, син булгач бик рәхәт, озын булсын иде гомерең. Газаплар белмәсен, кайгылар күрмәсен, саф чишмәдәй изге күңелең. Газаплар белмәсен, кайгылар күрмәсен, саф чишмәдәй изге күңелең. Синең алда башым иәмен.